الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا الذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد Мәрхәмәтле һәм рәхимле булган галәмнәрнең Раббысы Аллаһ Тәгаләгә хәмдләребезне, улуглыкларыбызны һәм шөкранәләребезне җиткерәбез. Аллаһ Тәгаләнең Расулы, хаклыкны җиткерүче Раббыбызның Мустафасы пәйгамбәребезгә Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламга салават сәламнәр әйтәбез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле мәхәллә халкы, мусульман дин кардәшләрем. Айларның султаны Рамадан айы һәр кемгә әҗрләр алып килсен. Ушбу айны гамәл гыйбадәттә, ураза тотып, төннәрен таравихта булып, Коръән укып, Кадр кичен каршы алып, аны табу бәхетенә ирешеп, дуга истигъфарда уздырырга насип итсен. Көннәрнең иң хәерлесе булган җомга көне һәр барчыбызга мубарак булсын. Җомга көннең фазилатларына, вагъда ителгән аҗр савапларына ирешергә насип итсен. Аллаһ субханаху ва тааля һәр барчыбыздан разый булсын. Амин. Мөхтәрәм дин кардәшләр, Аллаһ субханаху ва тааля күп аҗр саваплар, дәрәҗәләр вагъда иткән Рамадан аеннан файдаланып калыйк иншалла рахман. Күп кенә калмады, иншалла без 22 мартта 1-нче таравихка киләбез һәм 23 марттан Алла бирсә ураза тотырга башлыйбыз. Аллаһ Тәгалә булган уразаларыбызны, тоткан уразаларыбызны кабул кылсын. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә булай дип әйткән: бер адам Рамадан аен шатланып каршы алса һәм Рамадан аеның үтеп китүенә күңеле белән яхшы айлар үтте дип кайгырса, ул адәмгә мәңгелек сәгадәт, рәхәт йорты булган җәннәт ваҗиб, тиешле булыр иншалла рахман. Һәм дә икенче бер хадистә Аллаһның Расулы булай дигән: әгәр кешеләр Рамадан аеның bütün хасиятларын, савапларын белсәләр, bütün ел әйләнәсе Рамадан айы булуын теләрләр иде. Бу хадистән аңлашылганча, Рамадан айының хасиятләре күп булып, хәтта без аның күп өлешен дөньяда, алдагы гомеребездә һәм ахиратта күрәчәкбез, сөенәчәкбез иншалла рахман. Хөрмәтле җәмәгать, Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә Рамадан айының булган 1-нче 10 көнлеге Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте көннәре, 2-нче 10 көнлеге гунахлардан паклану көннәре һәм соңгы 10 көнлеге җәһәннәм утыннан котылу көннәренә дигән. Ягъни Рамадан айы тулайып алганда саваплы һәм изге ай булып тора. Һәм пәйгамбәребез безгә һәрбер вакытның хасиятларын җиткерә. Һәрбер эшнең үз нәтиҗәсе булган кебек, ушбу айның да һәр вакыты безгә билгеле бер җимеш китерә. Рамадан айының 1-нче 10 көне
Аллаһы рәхмәтенә ирешергә мөмкинлек бирелә торган вакыт. Аллаһы рәхмәтенә ирешу исә бик тә мөһим нәрсә. Аңа ирешүче кеше чин бәхет иясе булды дигән сүз. Дөнья һәм ахират бәхете бары тик Аллаһы Тәгалә рәхмәтенә генә ирешеп килә. Дөрестән дә безнең ниндидер уңышка ирешүбез, эш максатларыбызның тормышка ашуы фәкать Аллаһы рәхмәте һәм ярдәме белән бәйле. Бер вакыт Аллаһның Расулы сахабаларын җыйды да, бер кеше дә гамәлләре белән генә җәннәтле булмый, бары тик Аллаһның рәхмәтенә ирешеп кенә җәннәтле була диде. Чыннан да гамәлләребезне кылып, Аллаһның рәхмәтенә ирешүгә сәбәп булса, без мәңгелек бәхеттә булабыз икән, мөхтәрәм җәмәгать. Рамазан аеның 2нче 10 көне гунахларның гафу ителү көннәре, мәгъфират көннәре аталган. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә гунахларыбызны ярлыкасын өчен аңа ихлас күңелдән мөрәҗәгать итеп, гафу итүне сорарга кирәк. Хадисләрнең берсендә шундый тирән мәгънәле, уйландыра торган мәгълүмат хәбәр ителә. Көннәрдән бер көне Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер кеше килә дә факирлектән, акча җитмәүдән зарлана. Пәйгамбәрбез аңа Аллаһыдан гунахларын өчен гафу итүен сора дип киңәш бирә. Икенче кеше килеп, хатыным белән ничә ел торабыз, әмма балаларыбыз юк дип борчуы белән уртаклаша. Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям аңа да тәүбә истигъфар кылыгыз, гунахлар өчен Аллаһыдан гафу үтенегез дип җавап бирә. Üçüncü кеше килеп Пәйгамбәребезгә, безнең җирлектә корылык, нинди күп вакыт яңгыр яумый дип әйтә. Дүртенче кеше исә, бездә яңгыр ява, ләкин уңыш юк дип зарлана. Аларга да Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям шул сүзләрне кабатлый. Тәүбә истигъфар кылыгыз, Аллаһыдан гунахларыгыз өчен гафу үтенегез дип насихат кыла. Моны ишеткән сахабалар аптырап, я Аллаһның Расулы, 4 кеше 4 төрле мәсьәлә белән мөрәҗәгать итте, әмма барысына да бер үк киңәш бирдең дип әйтә. Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям сахабаларына, бу минем сүзем түгел, моны Аллаһ Тәгалә Коръәндә шулай киңәш итә дип җавап бирә. Әйе, Аллаһ Тәгаләнең мәгъфираты булган ярлыкавы улуг нигъмәт. Галәмләрнең Раббысы кичермәсә, безне якын итмәсә, без мискин, ятим хәлдә калабыз, мөхтәрәм җәмәгать. Рамадан аеның 3нче 10 көне тамух утыннан котылу көннәре. Бу вакыт уразаның ахыры. Пәйгамбәрбез бер хадисендә гамәлләр ахырына карап бәяләнә дип әйткән. Ягъни эшне башлау гына түгел, тулы рәвештә тамамлау да бик мөһим икән. Кем дә кем шул көннәрне тақвалык белән ихластан гыйбадәттә үткәрсә, аның җәһәннәм утына кирүгә сәбәпче булган гунахлары ярлыканыр һәм Рамадан айы ахырына ул гунахсыз чиста күңелле бала кебек булыр. Шунысын да аерым әйтеп китәргә кирәк. Ахыргы 10 көнлегенә 1000 айдан да хәерлерәк булган Кадр кичәсе дә туры килә. Мөхтәрәм җәмәгать, шулай итеп, Рамадан аенда Аллаһ Тәгалә мөмин мусульманларга бик күп бүләкләр вәгъдә итә. Белгәнебезчә, Аллаһ Раббыбыз вәгъдасын бозмас. Ә безгә бары тик Аллаһның шушы рәхмәтеннән файдаланырга гына кирәк. Аллаһ Тәгалә хәерле сәламәтлекләр биреп, Рамадан айларыбызны да үзенә муафик булганча изгелектә, гамәл гыйбадәттә үткәрүләребезне насыйп итсә иде. Иншаллах рахман. Уважаемые братья, всем нам известный хадис пророка Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям, где говорится, что месяц Рамадан можно разделить на 3 части, каждая из которых имеет свое определенное свойство и свое значение.
Это месяц, первая часть которого приносит милость Аллаха. Вторая его часть – прощение, а последняя – спасение от адского огня, сказал пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Итак, как мы видим, первые 10 дней Рамадана – это время, когда верующие могут удостоиться особой милости Аллаха. Да? Рахма Аллаха, милость Всевышнего, говорится в этом хадисе. И благодаря посту месяца Рамадан, Мухтарам Джамагат, который буквально не за горами, ближайшее, иншаллах рахман, 22 марта мы с вами встречаемся и читаем первый таравих намаз. 23 марта мы уже заходим в сам пост месяца Рамадан. Иншаллах рахман. Поэтому это благодаря, иншаллах, правильному настрою и праведным делам мусульмане становятся духовно заряженными и более осознанными, оставляя далеко позади отвлекающие нас моменты, которые только бесцельно поедают невосполнимый ресурс, дарованный нам Аллахом. Это, Мухтарам Джамагат, что? Это время, да, время, которое нам отвел Всевышний в этом мире. А мы, к большому сожалению, отвлекаемся на социальные сети, на телевизор, на многие другие ненужные дела, оставляя чтение Корана, чтение намаза, дополнительные намазы, дополнительные посты. Альхамдулилля, месяц Рамадан дает нам эту прекрасную возможность, иншаллах рахман. То есть не забываем о важности намерения. Постоянное его обновление поддержит нас морально и придаст нужную мотивацию. Не забывайте напоминать себе, Мухтарам Джамагат, что мы постимся ради довольства Аллаха. То есть не для того, чтобы похудеть, не для того, чтобы сбросить лишний вес или по каким-то другим причинам, Мухтарам Джамагат, правильное намерение, иншаллах, довольство Аллаха Раббуль Изза, снискать его милость. Нам необходимо научиться ценить то немногое, что у нас имеется, и думать о тех, кто обделен и находится в непростых условиях. Семьи с детьми, живущие ежедневно без пищи. Те, кто постится каждый день без возможности прерывать свой пост разговением. В Рамазан мы получаем возможность стать более милосердными к другим, почувствовать боль и лишение других, понять, как можем помочь тем, кто нуждается в нашей поддержке и участии. Аллах, субханаху ва тааля, говорит, что те, кто милостив, будут помилованы. Постараемся быть терпеливыми по отношению к тем, у кого есть какие-либо недостатки, иншаллах, помогая им по мере сил и своих возможностей, совершая больше благих деяний. Это могут быть любые действия, Мухтарам Джамагат, не обязательно большие какие-то глобальные дела, малые дела. В автобусе уступили место, да, пожилому человеку. Помощь с покупкой соседу, пожалуйста. Навестить одинокого родственника. Много вариантов, Мухтарам Джамагат. Альхамдулилля. Также в другом хадисе говорится, что не будет помилован тот, кто сам не проявляет милости к другим. То есть возможность снискать милость от Аллаха тесно связана с тем, как мы сами проявляем это милосердие к другим людям. Когда мы, создание Творца, проявляем милость друг к другу, тогда и сам Аллах Раббуль Изза будет к нам милостив, иншаллах рахман. Вот смотрите, вот этот первый момент, о котором мы сказали, который следует здесь на самом деле еще раз напомнить, упомянуть. Месяц поста есть проявление милости Творца к нам, Мухтарам Джамагат. Это особый месяц, особое благо. В нем особый баракат, иншаллах. Не забываем об этом. Также месяц Рамазан таит в себе огромное количество благ, как материальных, так и духовных. То есть организм очищается от всего плохого, вредного. Наши органы начинают лучше работать, если мы будем правильно питаться на сухур и ифтар.
и соблюдать режим дня. Вот этот пост принесет нам только пользу. Вот, обратите внимание, мухтарам джамаат. И вот эта Божья милость, она изливается на тех, кто занимается добрыми делами. Заслуги за них множатся, а те, у кого есть проступки, прощаются при условии искренности их покаяния и стремления к довольству Создателя Всевышнего Аллаха Раббуль Изза. Именно в это время, по милости Всевышнего, повышается статус благочестивых мусульман. И чем больше милости совершается, тем больше очищаются сердца, наполняясь благодатью и мыслями о Всевышнем, о Создателе. Мухтарам джамаат, вот это милосердие, которое нам следует проявлять по отношению друг к другу, очень важно. Если мы чувствуем, что мы были несправедливы по отношению к своим домашним, соседям, коллегам по работе, вот сейчас самое время начать работать над исправлением этих ошибок. Попросить прощения у тех, кого мы, возможно, незаслуженно обидели. Изменить свое поведение, если чувствуем, что оно стало причиной охлаждения наших отношений с близкими нам людьми. Мухтарам джамаат, отдельно хочется сказать о благотворительности. Аллах любит тех, кто помогает нуждающимся, а мы, раздавая милостыню, помогаем своему брату и себе. Есть большая награда в том, чтобы давать милостыню, но еще больше она, если благое совершается тайно, как об этом говорится в аятах священного Корана. И также, мухтарам джамаат, о чем следует не забывать, проявляйте милосердие к самим себе. То есть вот это наше тело, которое нам дал Всевышний Аллах, Раббуль Изза, это аманат Аллаха. А то, что даровано нам Всевышним, оно также имеет право над нами. Поэтому во время месяца Рамадан следует не забывать о правах нашего организма над нами. То есть не излишествуйте с едой и питьем во время ифтаров. Проявляйте милосердие к своему желудку, не заставляя его переваривать чересчур большое количество пищи и разнообразных напитков. На самом деле, вот особенно в первые дни месяца Рамадан, нефс подсказывает нам такие мысли, что вот если сейчас вот эту всю гору еды я не съем, то завтра умру. То есть, поэтому вот это на самом деле обман. Никто, иншаллах, из-за этого не умрет. Да. То есть умеренность, да, в ифтаре – это благо. Очень важно понимать, что мы едим. Пусть пищи будет немного, но она пусть будет полезной. Это очень важно, мухтарам джамаат. И особенно, если вот пища слишком жирная или сладкая, надо вот эти все моменты регулировать. Очень важно. И также, мухтарам джамаат, не переусердствуйте в делах поклонения. То есть во всем, вот как в еде, во всем нужна мера и золотая середина. Время Рамадана очень ценно. Поэтому неразумно его тратить на телевизор или социальные сети, но также неразумно ставить перед собой невыполнимые задачи. То есть постоянно читая дополнительные намазы, не давая себе отдых ни днем, ни ночью. То есть, к большому сожалению, особенно вот эти первые 10 дней Рамадана, некоторые вот в эйфории, на вот этих чувствах, да, высокорелигиозных, высокодуховных, начинают проявлять излишество в гайбадате, тем самым не рассчитывая свои силы. И вот это чрезмерное усердие приводит к тому, что к концу месяца Рамадан такой человек добирается совершенно измученный, больной и уставший. Так что у него не хватает сил даже для обязательных намазов, не говоря уже о совершении таравиха. Мухтарам джамаат. Поэтому всегда во всем соблюдаем меру и рассчитываем свои силы до окончания Рамадана, иншаллах рахман. Пусть Аллах Раббуль Изза даст нам это благо. Пусть Аллах примет наши дуа, месяц Рамадан с праведным намерением, с добрыми, хорошими делами в этом месяце. Пусть Аллах нам в этом поможет. Аля инна ахсаналь калями ва абля низам, калямуллахи аль-малик аль-азиз аль-аллам, كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
Бисмиллахир рахманир рахим. Инна дин инда Аллахи ислам.